Көз ул иң матур, иң мул ел фасылы дисәк тә ялгыш булмас. Бакчаларда җиләк-җимеш, яшелчәләр өлгере, иген кырларда уңыш җыеп алына. Көз әле ул гөмбә җыю чоры. Бу көннәрдә гөмбәчеләр үзләренең өйдәге бар мәшәкатьләрен онытып, урман посадкаларга юл тотты. Уңган хуҗабикәләр кәрҗин тулы байлыкны эшкәртү, сату белән дә мәшгуль. Тәҗрибәле гөмбәчеләр кайсы гөмбәнең кайчан өлгерүен, аны ничек җыясын яхшы белә. Алыслы агачлар үсүче урманнарда майлы һәм җирән гөмбә очратырга мөмкин. Иң мөһиме, аны танып, экологик яктан чиста урыннардан җыярга кирәк. Тут нет грибов ни черта. Гөмбәләр әле монда үсмәгән. Бәлки җылы көн булса 3-4 көннән соң булыр. Ашарга яраклы булган каен, әтәч, йөнтәс, кал гөмбәләрне гадәттә яфраклы агачлар үсүче урман посадкаларда очратырга мөмкин. Шулай ук арада агулы гөмбәләр дә туры килүе бар. Ялгышмас өчен гөмбә җыйганда игътибарлы булырга кирәк. Ну, сейчас еще этот самый только начинается. Әле гөмбә җыю сезоны башланган гына. Июль аенда бик күп гөмбәләр булды. Мин шактый гына җирән гөмбәләр җыйган идем. Гөмбә җыйган вакытта без үзебезнең барлык проблемаларны, борчу мәшәкатьләрен онытабыз һәм игътибарны гөмбә эзләүгә юнәлтәбез. Кастрюльгә әзгенә су салып, гөмбәне пешерергә куям инде. Гөмбәнең үзенең суы күп чыга. Менә 5 минут кайнатам да, түгәм. Түккәч әйбәтләп җуам әле гөмбәне яңадан. И тузсыз пешә инде бу шулай. Икенче партиядан икенче тапкыр су салам. Гөмбәнең сында 15 минут кайнатам тузсыз. Тагын түгәм суын, әйбәтләп җуам. И аннары кастрюльгә яңадан чиста су салам. Туз салам сразу, тузны күбрәк салырга тырышам инде. И гөмбәне салам. Гөмбә 20 минут кайный. 20 минут кайнагач, гөмбәнең суын калып карыйсың. Чуть-чуть кенә тузлырак булырга тиешчем, обычно көндәлек әзерләнгәнгә караганда инде. И аннан соң менә шул суы белән стилизованный банкага тутырам. Икешәр калак өстенә май салам, сыек май, и закатывать итәм. Урман посадкаларда йөрү сәламәтлекне генә ныгытып калмый, ә күтәренке яхшы кәеф тә бүләк итә. Адилә Шакирова, Марат Сабирҗанов, Татарстан яңалыклары.